Спартакиадаға республиканың 15 районынан командалар келді. Шараны имам мөхтәсипләр сүрәләр укудан, дұғалар кылудан башладылар. Катнашучыларны район башлыгы Альберт Хожин сәламләде. Исән-сау килеп җиткәнсез, Аллаһка шөкер, матур иттереп, менә бер-берегез белән ярашып, аннан соң аралашып, бик матур чарага җыелгансыз. Мин инде шат, Мөслимне шатып китерсез дип уйлыйбыз. Ярышлар спорт комплексынан тыш политехник техникум спорт залында, Тамчы yüzü бассейнында уздырылды. Командалар мини-футбол, бадминтон, yüzü, таяк тарту, турникта күтәрелү, кул көрәше, канат тарту ярышларында үзләрен сынадылар. Мөслим имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатуллин Спартакиаданың оештыруның сәбәпләре белән уртаклашты. Әлбәттә ки безнең мөселман кардәшләрне җыеп, әзрәк туплап, үзенә күрә бер дини тәрбия генә түгел, әзрәк спорт тәрбиясе. Чөнки шул спортта да без үзебезне тотарга өйрәнәбез, сөйләшергә өйрәнәбез. Вакыт-вакыт үзебезне сабыр итеп, кеше белән әңгәмә корырга. Һәм инде шулай танышу. Төрле районнан килгән катнашучылар уй фикерләрен җиткерделәр. Күбрәк шулай яшьләр дә дингә керсеннәр инде. Безнең татар милләте битмәсен. Ягъзар милләттә дин булмаса икән, милләттә битә. Бидә инде шуңа күрә дин булсын иншалла. Пәйгамбәрбез кушты безгә, спорт белән шөгыльләнергә. Кишле мөмин зәгыйфтән хәерлерәк. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Без Баулы районыннан килдек монда. Беренче мәртәбә түгел, Аллаһка шөкер җыелабыз, монда әйбәт оештыралар. Бу мини-футбол буенча үтәбез, уйныйбыз. Барлык төр ярышларның гомуми нәтиҗәләре буенча Мөслим районы командасы беренче урынны яулады. Икенче урында Әлмәт районы спортсменнары, өченче урынга исә Тукайлылар калды. Төп җиңүчеләр грамота һәм медальләргә лаек булдылар. Мөселман яшьләр спортта гына түгел, интеллектуаль яктан да көчле булырга тиеш дигән максат белән балалар өчен викторина да оештырылды. Спартакиаданы оештырыр алдыннан шунда фикер туды. Спорт белән генә булмый бит инде. Кеше ул бер яктан гына спорт белән генә шөгыльләнсә, аның интеллектуаль ягы да кирәк. Полноценный кеше булсын өчен, төгәл кеше булсын өчен. Шуңа күрә менә шул викторина башка килде безгә. Ярышларда аралашып, танышып кына калмыйча, бер-берсен хөрмәт итеп ярыштылар. Хөкемдарлар гадел итеп бәяләделәр. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.